Узган атна сәяси вакыйгаларга да бой булды. Башкалабызда киләчәкне формулаштырып дип исемләнгән икенче халыкара форум узды. Казан БРИКС халыкара спорт уеннарын кабул итте. Алар бу атнада да дәвам итә. Әлеге һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Халыкара хезмәттәшлек мәсьәләләре Евразия интеграциясының 5-нче Казан халыкара конгрессында каралды. Анда чит илләрнең дипломатик миссияләре башлыклары, Россия һәм Татарстан парламентлары депутатлары, галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Евразия проекты турында дөньяның барлык континентларында да сөйлиләр. Евразия икътисади берлеге иң нәтиҗәле милли берләшмәләрнең берсе. Галимнәр һәм сәясәтчеләр, дипломатлар, халыкара эшлеклеләр тәҗрибә уртаклаша. Шулай континентны интеграцияләүнең киләсе адымнары буенча киңәшмә карарларын кабул итү өчен җыелды. БРИКС, Шанхай хезмәттәшлек оешмасы, Евразия икътисади берлеге һәм Азия Тын океан икътисади берлеге буенча партнерлар белән Россия халыкара хезмәттәшлеге мәсьәләләре турында сөйләгәндә, Татарстан дәүләт советы рәисе Россия субъектларының тышкы элемтәләре сизелерлек активлаша. Алар Россиянең чит илләр белән дәүләт-ара мөнәсәбәтләр комплексының мөһим өлешенә әверелә дип билгеләп үтте. Участвуя в международной внешнеэкономической деятельности, субъекты Российской Федерации способствуют созданию благоприятных внешних предпосылок для устойчивого роста и повышения конкурентоспособности отечественной экономики и ее технологического обновления. Международная кооперация внутри ЕАЭС ведет к упрочению связующих технологических линий на производственных площадках, проведению широкого и комплексного импортозамещения, созданию конкурентоспособных высокотехнологических производств. Евразия интеграциясының Казан халыкара конгрессы оештыручыларын Россия тышкы эшләр министры Сергей Лавров сәламләде. Хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты җитәкчесе Ярослав Нилов максатларын һәм бурычларын аңлатты. Цель, она понятна. Это экономически, прежде всего, экономическое развитие в интересах каждого участника этих интеграционных процессов. Экономика без рынка труда, она не может развиваться. Я, как председатель комитета по труду, хотел бы проинформировать, учитывая то, что здесь очень много присутствующих из разных стран мира и из стран, которые входят в ЕАЭС, проинформировать о тех тенденциях, которые мы на практике наблюдаем, законодательно уже закрепили, и видим потребность прежде всего у молодежи, которая выходит или в ближайшее время выйдет на рынок труда. Халыкара конгресс эше 2 көн барды. Катнашучылар тармак сессияларында күп кенә мәсьәләләр буенча фикер алышты. Атнаның күп кенә сәяси вакыйгалары Казанда БРИКС илләренең 5-нче уеннарын уздыру белән бәйле иде. Казанда киләчәкне формулаштырып дип исемләнгән мәгариф министрларының 2-нче халыкара форумы узды. Азия, Африка, Латин Америкасыннан 150-дән артык вәкил мәгариф өлкәсендә Россия тәҗрибәсен өйрәнү өчен килгән. Делегатлар пленар утырышта илләрдә мәгарифне үстерү турында сөйләде. Проблемалар һәм мөрәҗәгатьләрнең күбесе охшаш. Яңа алымнарны системалаштыру, профессиональ кадрлар җитмәү, мәгариф өлкәсендә халыкара хезмәттәшлеккә омтылыш. Форумда фикер алышуның аерым өлеше Татарстанның мәгариф, яңа юнәлешләр, инженерлык кадрларын әзерләү буенча алдынгы төбәкләрнең берсе буларак тәҗрибәсе иде. Для нас это, безусловно, большая честь, большая ответственность проводить столь масштабное и важное мероприятие. Нас радует, что этот формат обрел свое лицо, вызывает интерес, растут географии и количество его участников. Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Абхазия Республикасы халык собраниясе парламенты спикеры Лашей Ашубы белән очрашты. Парламент делегациясының килүе инде традициягә әверелә. Парламент җитәкчесе Татарстан дәүләт советы профиль комитетлары һәм комиссиялары, депутат төркемнәре каршындагы эксперт советлары эше турында сөйләде. Татарстан дәүләт советы рәисе республиканың социаль-икътисади үсеше мәсьәләләренә аерым тукталды. Татарстанның инвестицион һәм сәүдә сәнәгать үсеше республиканың күп юнәлешле икътисады турында сөйләде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.